Исәнмесез, ТМВда адымнар тапшыру вакыты җитте. Студиядә Сәрия Хабибуллина бүген безнең чыгарылышта. Республиканың иң зур предприятиеләре кадрлар кытлыгы кичерә. Аны ни өчен ямау салып кына шишеп булмаячак? Кеше бит әйтә, һәрбер үзенең товары өчен ул җавап бирергә тиеш. Әттегендә Кытай товарлы кенебой җибәрә дип пакетта сала да җибәрә. Ковид белән көрәш кырындагы тынычлык озаккамы, әллә бәйрәм арасында тын алу гынамы? Сентябрь һәм октябрь айлары белән чагыштырганда бүгенге көндә без күзәтәбез кимүен. Баумын урама, җәяүлеләр, ат белән ишәкләр. Нигә Казан үзәгендә һаман тынгы юк? Меня конь зовут. Вижу. По тебе тоже видно кобыла. Театрга эшкә килгәч, ул режиссерның сүзләрен язып барган. Дания Нуруллина тырышлык һәм таланты турында. Театрның тарихында калган артистлар белән эшләргә насыйп булды миңа. Бу атнада республиканың иң зур предприятиеләре җитәкчеләре моңарчы бөтен кешегә әллә ни кычкырып әйтмәгәнне ачып салды. Завод-фабрикаларда җитештерүдә эшләр өчен хезмәткәрләр җитми. Сәнәгать министры бу хәлне үз алдында бар нәрсәне җимерә торган давыл дип атаса, КАМАЗ башлыгы Сергей Кагогин без һаман ямау салабыз дип белдерде. Ягъни илнең иң зур автомобиль предприятиеләренең берсенә көн саен тотрыклы шартларда эшләргә түгел, кемдер киткәч, аның урынына кемне куйым икән дип уйларга туры килә. Россиядә кадрлар җитмәү мәсьәләсе соңгы 7 елда үзенең иң кискен ноктасына килеп җиткән. Безнең республика кадрлар кытлыгын айруча нык сизүче 10 төбәк исемлегенә кергән. Бу атнада ТАСС агентлыгы шундый мәгълүмат китерде. Әлеге исемлектә Мәскәү, Красноярский крае, Ростов, Амур, Иркутск өлкәләре бар. Монда берничә факторга игътибар итәргә кирәктер. Соңгы 10 елда икътисад яңа технологиялар үзләштерә. Автоматлаштыру, роботлаштыру, цифрның яңа мөмкинлекләре. Димәк, эшче куллар гомумән аз кирәк булырга тиеш иде кебек. Ләкин шушы шартларда да кадрлар базарында зур кытлык, зур чокыр барлыкка килгән. Икенчедән, республикада зур тизлек белән җәелүче онлайн сәүдә һәм читтән торып эшләүнең җайлылыгына да үз тәэсирен ясамый калмаган. Шушы шартларда Татарстанның иң зур оешмалары ни рәвешле миллиардлы контрактлардан колак кага һәм заводларга эшче кулларны кайтару өчен ниләр башкарыла? Гөлназ Сәйфетдинова шушы сорауларга җавап эзләде. Менә безнең штамп-заготовительный участок, менә без линия продольно-поперечно-резкого рулоннарны элеп, шушында холодильникның наружный шкафларын ишекләрен эшлибез. Фирдания Анисимова Серго исемендәге заводта 33 ел эшли. Техникумны тәмамлаганнан бирле. Эштән курка торганнардан түгел, бүген бөтен гаиләсе белән заводта хезмәт куялар. Бу цехта аның карамагында 100дән артык кеше. Соңгы елда берничә хезмәткәр киткән. Менә минем участоктан кайсылары по состоянию здоровья и пенсионерлар. Ну, берничә кеше китте, конечно, Валберска, Озоннарга. Килгәннәрне кире бормаска тырышалар. Аларны кызыксындыра алудан кала эшләргә теләген сәләтен күрү кирәк ди остаз. Бар избалованный балалар, которые әни хокында, әти хокында яшәүчеләр. Эшлим дип килә торган кеше. Олар килмим дип әйтми, олар килә, олар эшли. Яшьләрне без, конечно, заинтересовать итәргә. Например, миңа килде икән штамповщик. Мин аңар әйтәм, менә в следующем, если этапом син яхшы эшлисең икән, мин сине операторым жаңа оборудованиега куям. 2005 елда килгәнем, училище бетердем. Монда бик әйбәт эше бар, акча түләнә. Безнең заводта хәзерге вакытта яшьләр дә бик күп, аннары өлкән яшьтәге эшчеләр дә бар. Булай уртача яшь 43 тирәсе. Бүген заводта 4500 кеше эшли, 400 хезмәткәр кирәк. Бу 10% дигән сүз һәм бик зур сан. Кадрлар кытлыгы җитештерүдә чагылыш тапкан. 2 миллиард сумлык хәрби заказдан баш тартырга туры килә. 100 мең суыткыч ясап җиткермәдек ди җитәкче. Беренче тапкыр шундый хәлдә калулары. Без модернизация үткәрдек. Суыткычлар эшкәртү корпусында. Анда бүген уже кирәк 200 кеше. Шушы ук шәһәрнең Горький исемендәге заводына 1000 кеше кирәк. Предприятиеләрдән эшчеләрне интернет сәүдәсе урып ала. Күп кеше действительно китә, менә шул логистик комплексларга дисәгез аларны хезмәт хаклары аларның зураграк нишләп зураграк. Алар 15 елга аларның льготалары бар. Бүген заводта уртача хезмәт хакы 36 мең, социаль пакет бар. Кеше бит әйтә, вот пропускной режим ди. Һәрбер үзенең товары өчен, сыйфаты өчен ул җавап бирергә тиеш. Әттегендә Кытай товарлы кенебой җибәрә дип пакетта сала да җибәрә. Анырга акча бирәләр. Шул рәвешле заводта эшли алырлык алтын куллы эшчеләр дә югала. Мәктәпләр, ресурс үзәкләре белән эшлиләр, яшьләрне стажировкаларга чит илгә җибәрәләр, хезмәткәрләрне җәлеп итү өчен арендалы торак төзү мөмкинлеген карарга исәпләре.
Мынысы Қозанның Горбунов исемендәге авиация заводы. Бүген һәм киләсе берничә елга заказлар белән тулайын тәэмин ителгән. Эш күп. Ту-22, Ту-160 самолетларын ремонтлау, төзү, Ту-214, Ту-160 очкышларын яңадан төзү. Әмма эшче кулларга кытлык. Башка предприятиеләрдәге кебек бездә дә кыйнлыклар бар. Хәзерге вакытта безгә 450 эшче кирәк. Шуңа күрә бүгенге көндә эш урынында укыту, остазлар беркетү, урта һәм югары белем бирү йортлары белән кадрлар әзерләү, эш урынында квалификацияны күтәрү каралган. Заводның тулай торагы бар, ипотека процентларын каплау, фатир өчен аренда түләвен компенсациялау, гаилә құру, бала туганда акчалата ярдәм каралган. Булар барысы да хезмәткәрләрне кызыксындыру чаралары. Бездә стабильно бара зарплата, түләнә тулы соцпакет, авиационный институтта укыйм. Дальше укып бетергәч, була мастер булып, зам булып дальше эшләргә була. Тулай торак бирделәр үземә, аннан соң бераз эшли башлагач, квартира алдым инде үземә, бу оешмада эшләп. Заводта эшләве бик авыр түгел, но эшләргә кирәк. Зарплатлар заводларда мин әз дип әйтмәс идем. Уртача кеше где-то бер 60-70 мең алып эшли. Бүгенге республиканың 110 зур оешмасында кадрларга кытлык, аларга 11 мең хезмәткәр кирәк. Киләсе 7 елга рәсми фаразларга карасак, ихтыяҗ 26 мең белгечкә. Иң күп ихтыяҗ машина төзелешендә. КАМАЗ да моны танырга мәҗбүр. Гомумән Яршаллыда кадрлар кытлыгы аеручанлык сизелә. Яшьләр Казан, Мәскәү, Санкт-Петербургка китә. Находимся в состоянии, когда мы просто латаем дыры. Яршаллыдагы хәлне коллапс дип атарга була. Эш урыннары бар, мәктәп тәмамлаучылар китә бара, 30% гына кала. Безгә кайбер комплексларны башка өлкәләргә күчерергә туры килде. Алай дисәң, Яршаллының үзендә үк эшчеләр әзерлиләр. Политех күллияте бар. КАМАЗ эшендә белгечләр шушында тәрбияләнә. 2 ел элек машина төзелеш өлкәсендә ресурс үзәк булдырыла. Халыкара стандартлар буенча җиһазландырылган остахана, лабораторияләре дә бар. Матди техник базаны яхшыртуда КАМАЗ үзе ярдәм итә. Те работодатели, которые хотят. Предприятиеләр үзләре өчен студентларны максатчан да укыта, сайлап алалар, килешүләр төзиләр. Студентлар күллияттән инде эшләргә әзер булып чыга, югары курсларда, оешмаларда практик үтәләр. Бүген күллияттә 1100 студент, читтән килгәннәр өчен тулай торак бар, дөрес ремонт кирәк әле, машина төзелеше, материаллар технологиясе, энергетика, җир өсте транспорты буенча белгечлек алып чыгалар. Укып бетергәч, Казанда квартира бар, шунда барып эш табарга уйлыйм. Укып бетергәннән соң мин уйлыйм, Нижнекамскан нефтехим заводына кергәнгә, чөнки анда электриклар белән бик авыр, электриклар җитми, шуңа күрә мин анда башта, соң Казанга китерим, укырга һәм эшләргә. Нинди һөнәргә ихтыяҗ булуында белеп торалар, укып бетергәч, үз һөнәре буенча китәләрме соң? Профессиясе буенча 80%-тан артыгы, беренче елны түгел. Чөнки беренче елны безнең 50%-ка якын укучыларыбыз армияга китеп бара. Республикада студентлар заводка барырга ашкынмый, сораштыру андыйларның 70% булуын күрсәтә. Кеше эшкә килми, ул хезмәт хакы мәсьәләсе. Токар, электросварщик, монтажник буенча алар кирәк хезмәт бирүчеләргә менә бүген. Иртәгә түгел, 1 елдан соң түгел. Менә шуңа күрә кыска вакытлы курсларны булдыру безнең ресурс центрларда, техникумларда, көллиятләрдә ул бүген бик актуаль мәсьәлә. Хезмәт хакы мәсьәләсе, максатчан дуаль укыту, кыска вакытлы курслар оештыру, ресурс үзәкләренең эшчәнлеген көчәйтү, хезмәткәрләрне читтән җәлеп итү, алар өчен шартлар тудыру. Булар барысы да кадрлар кытлыгын бетерү өчен Куркынычсызлык советында тәкъдим ителгән чаралар. Президент төгәл карарлар күрергә кирәклеген кисәтә. Шунсыз икътисадны алга җибәреп булмый. Место в общежитии надо давать тем, кто уже, значит, через год готов идти на производство. И с нашими предприятиями конкретно должен быть заказ у нас. Они тоже должны сопровождать их, а дальше мы их должны приземлять. Если у него жилья не будет, он даже он уедет туда, где ему угол дадут. И если не будет у нас рабочей силы, значит, экономический потенциал республики расти не будет. Агият Силяпман, значит, поговорили, разошлись. Надо многие вещи поменять. Гүлназ Сайфетдинова, Гүлнара Миңнеханова, Гадел Миндубаев, Марат Зайдуллин, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы.
Сәнәгатьтәге шторм узып баручы елның бер нәтиҗәсе ул. Әмінә 2нче ел рәттән җәмгыятьне һәм медицина системасын шторм халәтендә тоткан пандемияның бу атнада тынычлану билгеләре сизелә башлады. Эпидемиологлар вазгыятның декабрьдә тотрыклануы турында хәбәр итте. Соңгы 4 атна эчендә авыручылар саны 18%-ка кимегән. Без моны атна дәвамында да күрә алдык. Узган шимбәдә 189 яңа очрак булса, җомгага 108-гә калды. Соңгы тапкыр мондый саннар октябрьнең 15-ндә теркәлгән иде. Республиканың оператив штабы яңа ел бәйрәмнәрендә кафе-рестораннар эшенә үзгәреш кертте. 20 декабрьдән 10 гыйнварга кадәр алар төнгә 1-гә кадәр эшләячәк. 31 декабрь төнендә исә эш сәгате иртәнге 3-кә кадәр азайтылган. Әлеге карар эшмәкәрләрнең күп санлы сорауларын истә тотып кабул ителә. Әлбәттә, бу үзгәреш санитар таләпләрне кире какмый дип искәртә табиблар. Без пандемияны җиңә алырбызмы? Хәзерге тынычлануны санитар табиблар нәрсә белән бәйли? Шул хакта Татарстанның баш инфекционисты Халид Хәертинов белән әңгәмә курдык. Халид Сабанович, исәнмесез? Хәерле Biz бит инде хәзер күбебез яңа ел дип яшибез, бит яңа елны көтәбез. Менә бүгенге коронавируслы вазгыятны сез ничегрәк иттереп билгеләр идегез һәм инде без кая таба атлыйбыз? Сентябрь һәм октябрь айлары белән чагыштырганда, бүгенге көндә без күзәтәбез кимүен, ковид белән арткан кеше санын кимүен. Этик ин катвалы вакытлары туры килде октябрь, ноябрь айларына. Этик сентябрь, октябрь айында һәрбер отделениедә ятадыр 60, хәтта 70 пациент. Бүгенге көндә кадәр 2 тапкыр азрак, 30-35 кеше. Менә сез хәзер кими дисез. Менә октябрьдә аннан соң инде ноябрьдә төрле шикләүләр керттеләр. Шуның нәтиҗәсе дип әйтеп буламы моны? Минемчә, монда берничә сәбәп булды. Беренчедән вакцинация кампаниясы. Кеше аңлады вакцинациянең кирәклеген һәм бүгенге көндә күп кеше инде вакцина кадады. Икенчедән күп кеше артты инде бу ковид белән. Әйтергә телим, арткан кеше, вакцинация ясаган кеше, аларны бергә алсак, коллектив иммунитетка якынаябыз. Бишенче, сез әйттегез, бу төрле шикләүләр кертелгән, у да үзенең нәтиҗәсен бирде. Әйткәнемчә, без инде хәзер яңа ел чорына кирип барабыз. Менә бу тотрыклылыкны саклап калып булыр микән? Чөнки хәзер бит инде бөтен дөнья буйлап омикрон да тарала. У бик ручать кенде заразный вирус, ләкин бүгенге көндә Көньяк Африка табиблар информация буенча күбрәк арталар яшьләр, балалар арталар, ләкин ковид күбрәк җиңел формада уза. Минемчә, бу эпидемиологик чараларын онытмаска кирәк. Битлекләрне, маскаларны ертергә, бу социаль дистанцияны билгеле бу чараларны истә тотырга кирәк. Менә вирусолог Петр Чумаков бу омикронны инде махсус пандемияны бетерер өчен уйлап чыгарганнар дигән фикер белдерде. Сез бу фикер белән килешәсезме? Аның бу фикер исбатланмаган. Минемчә, у искусственный штамм түгел, мутация махсус безнең илдән команда китте. Вирусологлар, башка белгечләр Көньяк Африкага бу омикрон штаммны тикшергә өчен. Мин улым берничә атна арасында без күбрәк белербез ул штамм турында. Хәзер Татарстанда ковид госпитальләр ябыла башладылар, инде хастаханәләр алар үзләренең даими эшләренә әйләнеп кайта. Бу да бит инде бик мөһим мәсьәлә, аеруча районнарны алсак. Менә сезнең фикерегез бу хакта? Ковид пандемия вакытында башка шәһәрләргә ярдәме кимеде. Чөнки ковид усты кирәк булды яна хастаханаларны ачырга, ковид белән арткан кешеләргә ярдәм күрсәтергә өчен. Шуңа күрә бу плановый ярдәм кимеде. Бу вакытлы чара, кеше терелгәч, барыбер проблемалар бетми, бар шундый термин постковидный синдром. Бу постковидный синдром ул беренче айлар дәвамында булырга мөмкин. Шуңа күрә авырулар реабилитациягә мөхтаҗ, шуңа күрә авырулар больницадан чыгаругач та барыбер рекомендациялар табиблар бирәләр. Беренче ай дәвамында бу антикоагулянт препаратларны ишергә. Халид Сабанович, әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Сезгә рәхмәт. Исән сау булыгыз.
Бу атнада Казанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына нәтиҗә ясадылар. Башкалада уздырылган күп санлы чаралардан тыш сүз мәктәпләрдә балаларга туган телләрне укытуны камилләштерү турында да барды. Бу уңайдан шәһәрдә быел укытучылар өчен махсус киңәшмәләр башланып китте. Үз методикасы буенча эшләүче мөгаллимнәр башка мәктәптәге хезмәттәшләрен татар телен укучыга кызыклы итү алымнары белән таныштыра. Чөнки укытучы хәзерге чорда белем тәрбия чылбырында бала күңеленә туган тел орлыкларын салучы мөһим бер буын булып тора. Бу мәсьәләдә укытучы белән тәрбияченең роле турында Фәйрүзә Мәҗитова. Казанның күп функцияле 11 лицее 2нче сыйныфта татар балалары өчен татар теле дәресе бара. Укытучылары Гөлфия Габдуллажан телнең бөтен байлыгын укучыларына төшендерү өчен үз алымнарын куллана. Балаларны телгә булган мәхәббәтен белән кызыксындырам дип уйлыйм. Без дәресләрдә, уен алымнарында бик кулланабыз. Мин бик яратам үзебезнең татар халкының милли уеннарын. Балалар да бик яратып, бик кызыксынып уйныйлар. Һәм менә уен аша, хәрәкәтләр аша, сүзләр, төшенчәләр, җөмләләр бик тиз истә кала. 11 лицей мөгаллимнәренең укыту ысулы Казан мәктәпләре өчен үрнәк. Монда хәзер укытучылар өчен махсус киңәшмәләр уздырыла. Башка мәктәпләр белән үз алымнарын уртаклашалар. Методика ягыннан ничек дөрес шулай укытырга. Һәм инде безгә администрациягә авыр булса да, шул балаларны икегә бүлдергә татар телен белүчеләр һәм белмәүчеләр без шулай ясадык, чөнки ул методика ягыннан ул дөрес шулай эшләргә. Мондый нәтиҗәгә эрешү өчен мөгаллимнәр үз эшенең фанаты булырга тиеш ди Сәлам дәреслеге авторларының берсе Рашат Якупов. Татар теле укучыларга гомумән шундый бер психологик басым да бар, чөнки теге баланы менә шундай уф итеп кенә тотасы килә, чөнки әгәр дә теге бераз кырысрак булсан, бераз теге начарак билгеләр куйсан, аның инде шунда ук кая рус теленә күчимәле дигән теләге дә туарга мөмкин. Ләкин әлбәттә ки, әгәр дә без теге татар теленең шул кадәр бай әдәби тел булуын исәпкә алып, менә шундай алымнар белән генә эшләп тә булмый, чөнки барыбер балага бит әдәбиятында төшендерергә кирәк. Балага гомумән татар теленең гасырлар буена сузылган бөтен байлыгын да күрсәтергә кирәк. Әлбәттә, менә бу мәсьәләләрдә бүгенге көндән бер торгынлык бар дип әйтер идем. Белеме буенча үзе дә татар теле укытучысы Рүзәл Мөхәммәд Шилмуның белән килешә. Аны иң борчыганы артык җәлеп итү. Татар балалары өчен туган тел уен фәне генә булып калырга тиеш түгел ди ул. Бу бик зур проблема чыннан да. Чөнки әгәр дә без хәтта балаларны сөйләшергә өйрәтсәк тә, әгәр дә без аның орфография ягын, аның татарча җөмлә төзелешен бирә алмыйбыз икән текст мәсьәләсендә, бу киләчәктә безнең язучыларыбыз, киләчәктә безнең галимнәребез һәм гомумән хәтта гап-гади президент исеменә мәсәлән мөрәҗәгать язарлык та дәвам калдырмыйбыз дигән сүз. Без бу иртәме соңмы ул бер буын аша булсын, ике буын аша булсын, гомумән телнең кулланышын төшеп калуына китерәчәк. Мәктәптә татар телен укытуга да татар балалар бакчаларында туган телдә сөйләшүгә карата да әти-әниләрнең соравы бар әле. Шул татар телендә тәрбия бирергә теләгән әти-әниләрне, татарча белә торган балаларны җыеп кына без әлеге балалар бакчасын татар итеп саклап кала алабыз. Кем нинди тирәлектә яши бит әле, анысы да бар. Әйтик, мәсәлән, мин андый әти-әниләр күп дип әйтәм, чөнки без татар әти-әниләре белән эшлибез. Нинди дә булса ишек алды кысаларында андый әти-әниләр аз булырга мөмкин. Һәм аннарысын безнең битарафлар бик күп. Айсылу әйтүенчә, мондый хәл булмасын өчен әти-әниләргә баласы өчен бакча сайлаганда ук кайсы телдә белем бирүне өстен күрүләрен хәл итү мөһим. Озак еллар балалар бакчасы педагогы булып эшләүче Мөслимә Гыйльманова бакчаларда татар теле белән кызыксындыру чарасы буларак төркемнәрне эчтәлек ягыннан көчәйтү тәкъдимен җиткерә. Кызыксыну чарасы буларак бер төркемне татар төркеме итеп кенә түгел, әнәк менә мәсәлән татар-инглиз төркеме, инглиз теле буларак та инглиз телендә өйрәнә торган төркем буларак, мәсәлән Кытай теле бар ди, мәсәлән, берәр нинди педагогны чакырырга мөмкин эшләргә бу төркемгә. Татар-Кытай теле төркеме, мәсәлән, нәкъ менә татар теле өйрәнү өчен генә түгел, ике телне бер юлы өйрәнү мөмкинлеге булса, ата-аналар бик телерләр мондай төркемгә үзләренең балаларын бирергә. Әлегә бу фикер тәкъдимнәр аларны даими рәвештә татар телен саклау һәм үстерү комиссиясенә җиткерәләр. Комиссия тарафыннан быел мәктәп һәм балалар бакчалары тикшерелгән. Тел мөхите аны саклауда проблемалар барлыгы ачыклана. Аларда эшнең торышы шуның дәрәҗәдә шуар. Исеменә җисеме туры килмәгәннәре дә бар. Инде моны күңелсез булса әйтергә туры килә. Шул ук вакытта бик матур үрнәк белән эшли торганнары да бар һәм аларда бик искиткеч менә милли җанлы, җанын күңелен биреп шөгыльләнә торган тәрбияче укытучылар, җитәкчеләр бик күп. Безгә
Беренче чиратта әлбәттә аларның эчтәлеген ныгытырга кирәк. Сүз монда гариза язып, баласына татар телен туган тел итеп сайлаган гаиләләр өчен телне укыту алымнарын камилләштерү турында бара. Моңа уйланырга урын бар һәм эшлисе дә эшлисе әле. Фируза Мәҗитова, Данил Филатов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Біз адымларына девам итәбез. Еш кына милли мөхит дигәндә күпләр театрны мисалга китерер. Бу атнада Галиәскәр Камал театры тамашачылары яраткан артистлары Дания Нуруллинага алкышларын жәлләмәде. 2021 аның өчен юбилей елы. Аны хезмәт юбилее дип татап булыр иде. Чөнки Татарстанның халык артисткасы бар гомерен театрга багышлаган шәхес. Хезмәт кенәгәсендә бер генә язу. Дания Нуруллина турында еш кына сәхнәгә чыгып берни эшләмичә басып торса да, халык җылы кабул итәр дәрәҗәдә данлыклы актриса дигән фикер ишетергә туры килә. Ә рольләре турында сөйләгәндә сәхнәдәге күренешләрне шын барлык белән бәйләрлек кудрәткә ия талант диләр. Лашын диләр. Канат кагып горур ышканга. Лашын булсам, җирне сөймәс идем. Мин кеше. Гади түгел, нурлы кеше ул. Шуңа тәхәллүс итеп нурлы исемен сайлаган. 2021 ел чын мәгънәсендә нурлы иде ди. 21 ел минем өчен бик истәлекле ел булып калачак инде. Яз айында безнең бөек шагыйребез Габдулла Тукай премиясын алу үзе бер зур бәйрәм иде. Премия елның бер шатлыгы булса, 75 яшьлеге икенче зур гомер бәйрәме. Тормышының 55 елын ул яраткан Камал театрына багышлый. Нишләп мин халыкка дошман булыйм ди? Гомерем булый балалар укыттым. Үлеп яратты да Мәхлисә Бубый, Миркәй белән Айсылуда Айсылу, Диванада Ана, әниләр һәм бәбиләрдә Гөлфинә. Дистәләгән образ, йөзләгән, меңләгән спектакль һәм буларның барысы да 55 еллык сәхнә эшчәнлеге эчендә. Миндә көчле иде тырышлык. Мин режиссерлар әйткән сүзне, фикерне рольгә карата шундук аңлый идем, шундук эшли дә башлый идем. Минем гаибәтемне чәйнәргә шундан да уңайлырак урын тапмадыгыз менә. Мискиннәр. Аның сәхнәдәге беренче адымнары Мирсә Әмирнең Ой тотылган төндә спектаклендә Шәфәк роленнән башлана. Эшкә килгән вакытта театрның ул чордагы данлыклы артистлары белән эшләргә насыйп була. Яшькә килде. Ул шундук аңа яшь героинлар бирә башладылар. Үсеп җиткәч ул бик җиңел генә олы хатыннарга күчте. Амплуасы сикле түгел. Ул лирик героинда уйный, драматик рольдә дә уйный ала, комедиядә дә, сатирада да, фарста да уйный торган артистка. Яшәү кеше бирүче чыганак дип Дания Нуруллина әтияни тәрбиясен атый. Мин әтиянидән 13 яшымда калдым. Шушы 13 яшькә кадәр алар миңа бик яхшы тәрбия бирделәр. Әни миңа кичләрен дыгалар өйрәтеп утыра иде. Дания һәм бик нечкә күңелле, ул хискә бик бай һәм ул дуслыкның кадерен белә торган. Менә ханым. Баласына да шундый тәрбия бирә ул. Бердән бер кызы Айсылуны Дания ханым 10 ел элек югалта. Шундый кояштай җылы җанлы кеше иде. Гомере генә кыска булды шул. Ай, молодец! Айсылу айлар буена сузылган гастрольләргә дә әнисе белән йөргән. Үзбәкстан, Казакстан, башка чит илләр. Ел саен 14 көнгә бер яңа чит ил белән танышырга яратам ди Дания Нуруллина. Беренче Югославиягә бардым мин 13 көнгә Мәскәү артистлары белән. Менә шуннан китте күңелем. Булай мәйтәм булмый, яңадан барырга кирәк. Шулай җәй көне чыгып китәм. Тагын бер яраткан шөгыле пешерү. Рецептлар җыеп, шуларны пешереп карау, сыйларга дус туганнарын җыярга яратам ди. Бу атнада да якыннары җыелды. Тик сыйланырга түгел, бәйрәме белән котларга. Йөрәгенә тинәп үз кайгысын, сискәндереп соң халыкны, язмышына баш бирмәгән хатын, ул Мәхлисә булып калыкты. Яшьләр аннан үрнәк алуын яшерми, тамашачысы да җылы сүзләрен кызганмый. Ул сәхнәдә яши, уйнамый яши, суда балык йөзгән шикелле, ул сәхнәдә иҗат итә. Ул бит инде үзе нурлы кеше булгачтан, Дания нурлы бит инде. Дания апаның уенаның һәм иң тетрәндергеч менә минем өчен үлеп яратты спектаклендә уйнады ул. Аның уенын алга планганы түгел, арткы планына тутыра торган иде. Миңа аның яшь вакыттагылары да бик шый, улыгайгач та бик матур уйный. Аның шын кеше булып, шын халык артисты. Йөрәген күңелен биреп мине. Мен шусын бик шатам. Дания Нуруллина үзгә менә безгә халыкчан йөрәккә үтеп керә торган итеп уйный.
Гүл хаман шулай дәвам итсен, без аны бик яратабыз. Нишләтәсең? Гомер тигез генә бармый икән ул. Сикелтәле. Бер якта бәхетең булса, икенче якта әз генә кителеп китә. Ләкин Ходай Тәгалә сабырлык кушкан бит булырга, сабыр булырга. Рания Абдрахманова, Ленар Хуҗиахметов, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Бәйрәм алдыннан Бауман урамында кабат туристлар белән аниматорлар арасында низах чыкты. Ни өчен җәяүлеләргә от белән ишәкләрдән сакланырга туры килә. Атнаның бу һәм башка кайбер гаҗәп хәлләре кодакта. Исәнмесез. Кеше ышанмаслык сүзне чын булса да сөйләмә диләр. Ышанасызмы, юкмы, әмма сөйлим. Чөнки чын. Сауд Гарәбстанында илбашы башлангычы белән дөяләр арасында матурлык бәйгесе оештыралар. Тыяклыларны алдан сайлыйлар, бизиләр, аннары алар дефиле уза. Әмма быел гауга килеп чыккан. 40-тан артык дөяне бәйгедән алганнар, иреннәренә ботокс кадаганнары өчен. Замана алга бара җәмәгать. Кабартылган иреннәр мәсьәләсендә гламур кызлардан дөяләр дә калышмый хәзер. Дөяләрдән тагын нәрсә көтәргә? Маникюр, педикюр, пилинг, шугаринг. Күрдегезме мин нинди сүзләр беләм? Ты смешной. Выложу в Инстаграм и подпишу «Убийца плохого настроения». Шыршылар вакыты җитте. Казанда шаккатырга уйлаганнар һәм тишек шыршы куйганнар. Хәзер аны күрергә һәм тишек янында фотога төшәргә дип күп кеше килә ди. Владикавказ шәһәрендә берәү үзенең 45 ел үскән шыршысын балаларга бүләк итәргә булган. Эту елочку мой дядя посадил 45 лет назад. Я решил подарить ее детям нашей республики. Надеюсь, что моя елочка станет украшением этого Нового года. Әмма кызганыч ки, бүләк бик барып чыкмады. Урнаштырган мәтәшкән арада шыршы сынды. Вот ты сломал. Әлбәттә, бу абыйның нияте яхшы булгандыр. Әмма интернет җәмәгатьчелекнең сораулары туды. Шыршы сындырмый гына эш итеп булмадымы? Гомумән, кирәк идеме бер бәйрәм өчен 45 ел үскән агачны кисү? Әмма буласы булды инде. Бер киселгән шыршы кире ялганмый. Видеодагы абзый сыман булай гына әйтәсе кала. Вот ты сломал. Бауман урамында фотога төшер өчен акча кысучы бу жанварлар тәмам туйдырды. Бу атнаны кабат шаулап алдылар. Менә бу видео аркасында туристларга 100 тоткан казанны бу хәл бердә бизәми. Молодой человек пристал к нашим туристам. Вы откуда приехали? Да вот из деревни. Из деревни приехали. А видео. то, что человек пофоткался, я попросил Уже удалили все. Корзиночка даже не удалена. Вот ничего нет. Как зовут тебя? Меня Конь зовут. Ага, вижу. По тебе тоже видно кобыла. Хәтерләсәгез, 2 ел элек Бауман урамында хокук сакчылары ишәкне тоткарлаганнар иде. Тора мин сиңа әйтим, тәртип бозучы ишәк полиция бүлегендә күзләре шундый моңсу. Беркетмәне костюм киеп акчага фотога төшеп йөрүче егеткә тутырганнар икән. Шәхси эшмәкәр булмый торып, бизнес җәелдергән янәсе. Әмма еллар үзгәрә, хәлләр үзгәрми. Бауман урамы һаманда сарык һәм ишәк белән тулы. Хотя кого это интересует? Всем наплевать. Без тәмамлыйбыз. Мин сезгә матур яллар теләп калам. Сау сәламәт булыгыз. Эфирда бер атнадан очрашырбыз.